Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi tapşıların qoraysiz yanılaqlar шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. 30 августта Татарстан Республикасы көне билгеләп үтелә. Мөслимдә бәйрәм чаралары 28 үк башланды. Гадәттәгечә республика көне алдыннан хезмәткә Дон скверының яңа геройлары билгеле булды. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Бәйрәм чаралары Мөслимнең хезмәткә Дон скверында дәвам итте. Тантаналы чарада район башлыгы Рамил Муллин да катнашты. Һәр җирлекнең үзенең йолдызлары була, һәр җирлекнең үзенең уңган җегетләре була, кызлары була. Шуннан да җирлекне кеше бизи, җирлекне хезмәт бизи, җирлекне шушы җегетләрнең асыллары бизидер. Җирлегебез үсешенә үзеннән өлеш керткән матур эш гамәлләре белән танылган райондашларыбызның фотолары бу көнне хезмәткә Дон аллеясында урын алды. Менә бүген хезмәт стелласы ачыла. Монда алдынгылар урнаштырылган. Бөтенесе дә хезмәт яратучылар, бөтенесе дә кешелекле кешеләр. Аллаһы Тәгалә барыгызга да исәнлек бирсен, сәламәтлек бирсен, исән булыгыз. Алдагы көннәрегездә дә исән сау эшләгез. Горурлык хисләре, шатланлык хисләре. Үзебезнең хезмәтне шушындай итеп хөрмәтләгәннәр өчен чын күңелдән рәхмәт хисләре уянды. Һәм хезмәттә тагын да бу җаваплылык өсти инде әлбәттә. Хезмәткә Дон аллеясының яңа хуҗалары итеп район мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Ләйлә Харисова, Туганъяк агрофирмасы механизаторы Евгений Утяганов, газ участогы слесары Радик Абдылхаков, ел укучысы 2020 титулына ия булган Мөслим лицей укучысы Кирилл Абдреев, Мөслим үзәк хастаханәсенең өлкән шәфкать туташы Рәзилә Хәбибуллина, шәхси эшмәкәр Илгиз Зиннуров, Тойгөл авылы китапханәчесе Нурия Бәхтигәрәева, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов, Мөслим авылы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгизә Акмалова, спорт мәктәбе укытучысы кул көрәше буенча тренер Ларис Бариев игълан ителде. Горурлык хисе кичердем. Инде үземнең минем бәләкәй хезмәтемне күрә белгәннәр икән, район җитәкчелеге дә һәм үзебезнең инде халыкта инде горур өчен һәм бик шат. Яшәгән җирлегебезнең киләчәге өчен янып көеп йөрүче, Мөслимебезнең үсешенә үзеннән өлеш керткән әлеге райондашларыбыз Мөслимнең хөрмәткә лаек гражданнары. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм уңаеннан Мөслимнең үзәк урамында ярминкә гөрләде. Бу беренче көзге ярминкә. Ярминкәдә авыл җирлекләре, мәктәпләр үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итте. Мөслимдә беренче көзге ярминкә узды. Җирлегебез халкына тәкъдим ителгән авыл хуҗалыгы продукциясе гадәттәгечә мулдан иде. Ярминкәгә көне дә кояшлы җылы булды. Җәйнең соңгы көннәрендә җыеп алынган уңыштан ясалган банка кайнатма, салатлар, башка төрле тәм-томнарны һәр авыл җирлеге бай ассортиментта тәкъдим итте. Бүген менә гаиләбез белән беренче көзге уңыш җыелган шушы ярминкәгә чыктык. Шуннан да халык бик сагынган иде мондый ярминкәләрне. Күреп торабыз, инде нинди генә төр продукция тәкъдим итмиләр. Бәйрәм белән тәбриклим райондашларыбызны. Көннәр аяз булсын. Михайловская средняя школа вышла со своей продукцией. Посмотрите, какой богатый ассортимент. И приближается праздник. День Республики. Я всех муслимовцев, всех людей поздравляю с этим замечательным праздником. Ярминкә бик күңелле, халык бик теләп йөри. Еллар имин булсын, еллар имин булса бары да булыр. Мөслимдәге ярминкәләр һәр вакытта да халыкны туплый ала. Бүген дә урамда алма төшәрлектә урын юк иде. Сатудагы продукциягә тел-теш тидерерлек түгел. Халык ихтыяҗын тулысынча канәгатьләнерлек азык-төлек тә, кием-салым, көнкүреш товарлары да бар. Үзебезнең Мөслим сатучылары белән Чаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән дә килгәннәр иде. Шул кадәр яхшы оештырылган, матур, кирәкле әйберләр алдык. Аллага шөкер. Концерт булуын көтеп торабыз. Барыгызга да исән сау эшләргә яссын, оештырган кешеләргә рәхмәт. Ярминкәләр шулай булып торсын, бик сагынган идек. Ярминкә турында бу елларда гына төшкән югы бик матур була икән, бик матур оештырылган, көн нинди матур. Һәм кешеләрнең настроениеләре әйбәт, шундый күңелле. Инде нәрсә генә телим. Уңышлар киләчәктә дә күкләребез аяз булсын. Менә шулай кешеләр белән аралашу кирәк. Ярминкәгә килүчеләрен Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты үзешчәннәре сәламләде. Мөслимнең үзәк урамы ярминкә беткәнче җыр-моңга күмелеп утырды. Җылы коймак белән кайнар чәйдән исә теләгән һәркем авыз ите алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Рәсми хроника бүген 3-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 46-нчы сессиясе үтте. Мөслим авыл җирлеге муниципаль берәмлегенең төзелеш һәм җирдән файдалану кагыйдәләрен раслау турында мәсьәләсе каралды. Аның буенча Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сәхбетдинов чыгыш ясады. Мөслим районы мактаулы гражданины исемен бирү турында иҗтимагый совет җитәкчесе Рушат Солтанов чыгышы тыңланды. Әлеге мәсьәлә буенча карар бер тавыштан кабул ителеп, Озак еллар район хастаханәсендә хезмәт куйган Әзгат Гафуровка районның мактаулы гражданины исеме бирелде. Мөслим муниципаль район советы эшчәнлеге нәтиҗәләре турында район башлыгы Рамил Муллин чыгышы тыңланды. Соңгырада җирлегебез кунаклар кабул итә. Сишәмбе көнне Мөслимгә эш визиты белән Татарстанның мәдәният министры Ирада Юпова килде. Ирада Юпова берничә мәдәният объектын карады, мәдәният хезмәткәрләре белән очрашты. Капиталь ремонттан соң Яңа Авыл мәдәният йортының ачылу тантанасы бик озак авыл халкы килгән кунаклар күңелендә сакланыр. Ник дигәндә, аны ачу тантанасында мәдәният министры үзе дә катнашты. Тарихны һәм мәдәниятне саклау һәр чорның иң кыйммәтле нәрсәсе. Моны Ирада Әюпова да билгеләп үтте. Мөслимдә ел сайын шундый үзгәрешләр баралар. Халык өчен һәм мәдәният өчен күренә, эш күренә. Мин июнь айында килгәндем. Музейларын карап алдым. Сезнең музейларыгыз вообще шундый ничек әйтергә, анда тарихы да бар. Аннары анда безнең милли рухыбыз күренә. Минем бер генә үтенешем бар, балалар белән күбрәк эшләргә кирәк. Мәдәният йортлары авыл халкы өчен бик кирәк. Илдә пандемия булса да, культура работникларының хезмәт хаклары тотрыклы хәлдә сакланып калды. Министр моны да ассызыклады. Бүләккә 100 мең сумлык сертификат тапшырып, алга таба да авыл мәдәният йортының халыкка матур итеп хезмәт итүен теләде. Бу вакыйганы без күптән көтеп алдык. Авыл халкы өчен мәдәният йорты авылыбызның төп үзәге. Моңа кадәр инде ул күп еллар ремонт күрмәде. Бу шатлыклы вакыйга халык өчен бик кирәк. Бүтән чаралар шушы мәдәният йортында үтә. Минем фикеремчә, авыл җирлекләрендә клублар, китапханәләр эшләп торса, ул авыл яши дигән сүз. Алар да битсә инде халыкка дип әйтик инде безнең инде аралашырга урын калмый бит инде. 7 ай эчендә Яңа Авыл мәдәният йорты танымаслык булып үзгәрде. Бинаның түбәсе алыштырылды, фасады, диварлары эшләнде. Өр-яңа ишек тәрәзәләр коелды. Җылылык, электр системасы алыштырылды. Мәдәният йортының тарихи музее да ясалып, анда борынгы экспонатлар, кул язмалар урын алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 24 августта район мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе үтте. Киңәшмәдә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов һәм район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе ел сайын бәйрәм төсен ала. Район мәдәният йорты каршында бу көнне интерактив күргәзмә эшләде. Төрле конкурсларның җиңүчеләре хезмәт җимешләрен кунакларга тәкъдим итте. Конференция ул әлбәттә безнең бер эш моментында педагогларның гадәти еллык уку елына бурычлар кую, нәрсәләргәдер имгаклар ясау, шул ук вакытта теге җәй буе очрашмаган коллегаларыбыз белән очрашу, үзебезнең пенсионерларыбызны озату, яшь педагогларны үзебезнең сафларга кабул итү. Шуңа күрә инде үзенә күрә эшлекле дә, һәм инде әлбәттә ул безнең өчен зур бәйрәм көтеп алынган чарада. Мөслим эшкөннәре проекты кысаларында киләчәккә адымнар проектыбызны гамәлгә куеп, районыбыз мәктәпләре арасында җиңү яуладык һәм менә шушы конференцияга кунак буларак чакырылдык. Киңәшмәнең пленар өлеше гадәттәгечә лаеклыйга китүчеләрне хөрмәтләүдән башланды. 11 мәгариф хезмәткәре озак еллар хезмәт куйган мәктәбе белән саубуллашты. Без инде 80нче елларда мәктәпкә кайткан буын. Үзебезнең кышкеләнән курчакларыбызны укыта укытучы булырга әзерләнгән кешеләр. Һәм инде шуңа күрә дә менә бүген сәхнәгә килеп җиткәнбез икән. 34 ел үстән белән без үзебезнең сайлаган һөнәребезгә тугры булып, аны яратып башкарганбыз дияргә була. Өлкәннәргә алмашка 6 яшь белгеч кайткан. Аларның икесе Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә, калганнары лицей белән Татбүләр мәктәпләренә һәм Мөслимдәге Күбәләк, Миләшкәй балалар бакчаларына эшкә билгеләнгән. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов яшьләргә сайлаган һөнәрләренең дәрәҗәсен белеп, күтәренке кәеф белән эшләргә киңәш итте.
Кеңешмә традицион мәгариф үсешенең яңа мөмкинлекләре һәм перспективалары исеме астында үтте. Рафаэль Демидов район мәгарифенең 2019-20 уку елындагы эшчәнлеген анализлады. Районда 5 база балалар бакчасы һәм 6 база мәктәбеннән торган мәгариф учреждениялары шелтәре булдырылган. 20 гомуми белем бирү мәктәбе эшли. 409 бала 12 авылдан 21 маршрут буенча йөреп укый. Түбән Табын интернат мәктәбендә сәламәтлекләре шикле 80 бала белем һәм тәрбия ала. Мәгариф учрежденияларында 515 мәгариф хезмәткәре эшли. Милли телдә белем бирү 65%-ны тәшкил итә. 20 елда дәүләт имзалау аттестацияның БДИ форматында 99 чыгарылыш сыйныф укучысының 86-сы катнашты. Алар 10 фәннән имтихан тапшырдылар. 2019 елда чагыштырганда җәмгыять белеме, тарих, инглиз теле фәннәре сөйләүчеләр саны артты. 20 елда тарих, инглиз теле, җәмгыять белеме һәм фәннәреннән уртача балл 2019 ел күрсәткечләреннән югары. Бүген районыбыз укытучыларының конференциясы зур бәйрәм, ләкин бу олы эш башлануның старт көне. Бүген күтәрелгән проблемалар, хәл итәсе юллар, ел буена тормышка ашырасы хезмәт юлы. Август конференциясы ул һәр укытучының көтеп ала торган вакыйгасы инде. Бу конференциядә без алдагы уку елына үзебезгә бурычлар куябыз, максатлар куябыз. Яңадан яңа үрләргә, яуларга тырышу бит инде бу. Һәм инде узган уку елына шушында нәтиҗәдә ясала инде. Рафис Бырханов татар телен саклауда мәгариф системасының өлеше зур булуын билгеләп үтте. Соңгы 5 елда районда милли уку йортларының 11-гә кимүен искәртте. Мөслим мәктәпләренең заманча җиһазланышын исә югары бәяләде. Һәрбер мәктәп, һәрбер район үзенең былтыргы нәтиҗәсе белән көрәшә, яки шул ук нәтиҗәсен калдыра, әгәр дә ул беренче булса, инде югарырак булса быел һәрбер бала безнең өчен бик мөһим. Кайда торса да, Апастамы, Мөслимдәме, Арчадамы, Казандамы. Шуңа күрә һәрберсенә кая торса да, центр район үзәгендә торсамы, авылда, чит авылда торсамы, читтәрәк торган авылда торсамы, барыбер аңа бер үк сыйфат белән белем бирергә тиеш. Район башлыгы Рамил Муллин мәгариф хезмәткәрләренә рәхмәтен җиткерде. Районның нигезен мәгариф системасы тәшкил итә. Кулга-кул тотынышып эшләсәк, нәтиҗәсе дә яхшы булыр диде ул. Киңәшмә соңында бер төркем мәгариф хезмәткәрләре Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы министрлыкларының һәм район башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара, җыеннарда башкарылган эшләр һәм хәл итәсе бурычлар, халыкны борчыган мәсьәләләр турында сүз бара. Тойгылда Михайловка, Боланлы һәм Русшуган авыл җирлекләрендә узган җыеннардан Лилия Шәймиева репортажы. Тойгылда ул җирлегендә тырыш халык яши, демографик үсеш белән мактана алмасалар да, үҗәтлекләре алга карап яшәүләре белән үрнәк алар. Җирлектә эшмәкәрләр дә күп. Күпчелек авылларда халыкның уртача яше 60-тан өстә, ә биредә яшьләр дә бар. Һәм алар тормышларын матур итеп алып бара белә. Бу 5 еллык эшләгән эшләребез Узаросталым акчасына бик күп эшләр эшләнде. Үзебезнең Рамил Хамзовичка, үзебезнең авыл советы Дамир Мавжиевичка зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Җирле халкының тырышлыгы бәхәссез, эшмәкәрләр саны да арта бара. Үзара салым акчасына башкарылган эшләр шактый. Җыенда авыл халкыннан зарлану ишетмәдек. Авыл коммунизмда яши дисәк тә хата булмас. Җирлектәге йорт адресларының реестрда дөрес теркәлмәве генә проблемалар тудырган. Район башлыгы хуҗалыкларга документацияны тәртипкә китерүдә ярдәм булыр дип вәгъдә итте. Молларга салам юнәтү буенча да сорау яңгырады. Авыл җирлеге башлыгы терлек азыгы белән проблема булмаячагын, азыкны җирлектәге фермерлардан сатып алу мөмкинлеге булуын билгеләп үтте. Михайловка авыл җирлегендә 2 авылда 619 кеше гомер кичерә. Михайловка рус авылы дип йөртелсә дә, халыкның 52%-ын татарлар тәшкил итә. Михайловка мәктәбендә быел 118 укучы белем алыр дип көтелә. Балалар бакчасында 20 сабый тәрбияләнә. Аллаһка шөкер, безнең авылыбызда бөтен әйбер тәртиптә. Утлар янып тора, суларыбыз агып тора, почта эшли, магазиннар эшли. Авылның имамы белән аның җирлек башлыгы бергә эшләсә генә күркәм булып тора. Һәм инде бу бик матур итеп безгә шушы әйберне район буенча да, авылларыбыз буенча да шушы 2 җитәкченең дип әйтик, имам белән авыл советының бергә эшләве бик кирәк.
Михайловка авыл җирлегендә үзара салым акчасының һәркемнән 700 сум күләмендә җыйганнар. Шуның хисабына Михайловкада җиңүнең 75 еллыгына мемориаль комплекс эшләнгән, балалар мәйданчыгын койма белән әйләндереп алганнар. Михайловка кер юл ремонт таләп итә. Моны үзара салым хисабына гына башкарып булмаячак. Булган средствларга авыл эчендәге асфальт юлларны ремонтлау, Элемтә авылының Речная урамында 150 метр озынлыкта гравий юл салу, су башняларын ремонтлау күздә тотыла. Боланда авыл җирлегендә җыен мәктәп, балалар бакчасы, клуб, почта бүлекчәсен бер түбә астына алган Шуганка мәктәбенең актлар залында узды. Юктылык биркелеп тормый бинадан. Җыенга җыелган авыл халкы да беренче итеп шушы бинаның түбәсен алыштыру мәсьәләсен күтәрде. Халык әлеге проблеманы ел саен күтәрә, ләкин хәл итү юллары гына күренми әлегә. Мәдәният йортыны ябылу алдында тора кадрлар кирәк. Яшьләр арасында бәлки укып кайткан кешеләр бардыр, районда бардыр кешеләр. Менә яшьләргә күңел ачырга менә бу бездә проблема булып тора. Һәм алга таба юлларны тагын да яхшырту, яшьләр урамында юлларны яхшырту кирәк инде. Халыкны борчыган проблемаларга килсәк, Шуганка авылына клуб мөдире һәм шәфкать туташы кирәк. Район башлыгы әлеге мәсьәләне шушы җирлектә үскән егет яисә кызны юллама нигезендә медицина уку йортында укыту белән хәл итү мөмкинлеген әйтте. Баланлы авылында исә хат ташучы юк. Рушуган авыл җирлегендә үзара салымны 1000 сумнан җыйганнар. Үзара салым хисабына Рушуганда часовня төзелгән. Авылның Пролетарская һәм Октябрь урамнарына ремонт ясалган, калган урамнарга ком гравий катнашмасы салынган, зиратка юл ясалган. Сбор денег выполнено на 100%. Общая сумма вместе с субсидиями составила 1 742 800 рублей. На эти средства были выполнены различные работы в поселении. Это постройки часовни, ремонт улицы Октябрьской Пролетарской в селе Русский Шуган, ремонт дороги в кладбище села Русский Шуган, бурение скважин под воду для школы и Дом культуры. Как сказать, мы работаем, естественно, без проблем не бывает, поступают, решаем. Слава Богу, вот даже в такой ситуации в этом году, тем не менее, работы у нас проводились. Проблемаларны уртага салып сөйләшергә өйрәндек. Шуңадыр хәл итү юллары да табыла. Уртак фикер, уртак тырышлык булганда авылларыбыз да яшәр әле. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Алышакмак, Мәлләтамак һәм Түбән Табын авыл җирлекләрендә дә җыеннар үтте. Мөмкинлектән файдаланып, халык җыенда үзен борчыган проблемаларны да күтәрде. Алышакмак авыл җирлегендә 143 хуҗалыкта 477 кеше яши, шуларның 227-се эш яшендәгеләр. Җирлектә 5 эшмәкәр теркәлгән. Су белән тәэмин итүдә проблемалар юк, чөнки һәркемнең ихатасында коесы бар. Урамнарны яктырту мәсьәләсе дә шишелеш тапкан. ДРЛ лампаларын заманча яктырткычларга алыштырганнар, юлларга гравий җәелгән. Урынлыкларның түбәсе 4-5 ел эчендә поликарбонатның сорагычы узарып, калаеп кайтып, киселеп, әзерләп куелды. Быел сагын булмаган куелмаган. Алар әзер киләсе елга инде алар булса, bizga ruxsat etsalar soatiga solib qo'yinglar. Ham endi agar o'shani yetkazib bo'lsa endi xalqning so'rovi bo'yicha bizning so'g'an o'rindiqlarini ko'paytirish degan so'rov bor edi. Shunday bo'lsa biz nima deyishimiz? Халык нигездә төрлекчелек белән көн күрә. Җыенда халык күтәргән төп мәсьәлә дә шуңа бәйле иде. Авыл халкыннан җыелган сөтнең һәр литрына Фаит Шаймурзин 15 сумнан түли, ә халыкның кыйммәтрәккә сатасы килә. Күрше Азнакай районыннан сөт җыючы чакыруларының сәбәбе дә шул. Biz bundan şey sattık, Şaymurzi'nin Fait'e üzerinden halal yetiştirgen sütünü. Bu bizge tüledi 15 sumdan litrin. Biz bunun mericat değil. Biz kadar bunda münger tenkege pişen satı alıp, 15 tenkege süt satı bizge büyük ulu problemi. Hadi biz şarkılı sileşip, Aznakay rayonundan maşine bilişip, Ormana yolundan süt maşineler geldi. Biz riza bu jeketlerge, süt üzdavaterge 19 sumdan tüliler. Günde vaktinde zarpasını tülediler. Şaymurzi'nin tülileri 15 tenkeden tüledi 15 gün sonra arap. Son ayda bir ayda deriş kesadi. Biz bir şulu akşaya qarap turabız. Мен, например, özüm enkeyini terbiyelerde bir kaydaşamayım, benim kirim belekey. Süt kürek bolsa 15 tenkege süt jıyıp жүрмәсләр ие. Синең sütün kürek түгел безгә. Безнең bir авылның bir башыннан икенче башка, мен инде теге башта торам, алар теге баштан миңа килә торганнардыр инде. Шулай итеп, вакыт әрәм итеп ди, авылның bir башыннан икенче башына синең sütеңә килеп йөрмибез без диделәр инде булар. Аптырагаштан инде улица Кирова 2да яшим мин үзем, аптырагаштан 2 шиләгемне күтәреп, молодежный урамына süt сатарга йөри башладым. Үзебезнең хәләл кешебездән табылган малдан инде продукциясын инде
ничек дип әйтим инде, кыйммәт кирәк сатасы килә бит инде. Кыйммәтрәк җиргә бирәсебез килде инде. Менә шул проблема инде. Мөслимнәр өчсезрак җыйдылар. Моңынчы инде алар 15 тәңкәгә җыйдылар. Да инде. 15 тәңкә бит хәзер магазиннан суны да алып булмый 15 тәңкәгә. Сетнең хуҗасы сез кемгә түлисез, шуңа тапшырыгыз. Район башлыгының җавабы шулай яңгырады. Сәбит сетнең хуҗалары. Шуңа гына ничек уңайлы шулай эшләгез? Мәлләтамак авыл җирлегендә 292 хуҗалыкта 636 кеше яши. Җирлектә проблемалар үзара салым акчасына хәл ителә. Юллар ремонтлана, хуҗасыз ихаталарга койма коела. Санкцияләнмәгән чүплек турында сүз кузгатучылар да булды. Авыл халкы җирлектә чисталык һәм тәртип булуын тели. Аллага шөкер, бик әйбәт яшәп ятабыз. Үзебез сәламәт. Менә бу дөнья өстенә килгән афәтләр генә битсен, Аллаһ биргән булса. Тамакларыбыз тук, өсләребез бөтен. Әле менә авыл җирлеге председатель сайлады. Аллаһа шөкер, бик әйбәт кеше үзебезнең авылныкы, бик яратабыз, бик ошатабыз. Әйбәт кенә яшәргә ясын, әйбәт кенә эшләргә ясын. Хуҗасыз йортлар күп авылда, һәм бу йортларны чаган басты. Урамнарда хәзер күтеп бирергә дә чаганы тигәнәгә шүп үләннәр басты. Менә булар белән эш итәргә кирәк иде, һәм бу йортларны хуҗаларын табып эш ителсә, чаганнар киселсә, авыл тәртипкә керер иде. Түбәнтәбен авыл җирлегендә зиратны чистарту мәсьәләсен күтәрделәр. Зур авыл хуҗалыгы машиналарының авыл урамнарына зыян салуы, балаларны авылда укыту, җир пайларына түләү мәсьәләләре яңгыраш тапты. Сөткә түләү мәсьәләсе дә күтәрелде. Сорауларга район башлыгы Рамил Муллин ачыклык кертте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 24 август көнне җыеннар Яңавысы һәм Иске Карамалы авыл җирлекләрендә узды. Җыеннарда район җитәкчелеге катнашты. Яңавысы һәм Иске Карамалы җыеннары барышы турында Лилия Шәймиева. Яңавысы авылында халык җыены капиталь ремонт ясалган мәдәният йортында узды. Якты заманча итеп төзекләндерелгән бинада җыелышта күтәренке рухта барды. Авыл җирлеге башлыгы Галина Романова җирлектә башкарылган эшләр, алда торган бурычлар белән таныштырды. Мы сегодня первыми находимся с вами в здании Сельского дома культуры после капитального ремонта, проведенного в рамках государственных национальных проектов. Пользуясь случаем, хочется поблагодарить руководство нашего района, в вашем лице, Рамиль Хамзович, за содействие, поддержку и внедрение в сельское поселение всевозможных программных мероприятий в последние годы, в том числе капитальный ремонт школы, моста и Сельского дома культуры. Шунысын әйтергә кирәк, җирлектә халык саны сизелерлек кимегән. Бүгенге көндә биредә 395 кеше гомер кичерә. Шуларның 77-се студентлар, 123-е пенсионерлар. Урамнарда җөрмәгә түгел иде. Әбигә алышы киеп, резиновый сапоглар киеп йөри торган иде. Хәзер бөтен урамнарыбызга юл салынып бетте. Рәхмәт җитәкчеләргә. Безнең яшәгән осы җирлек без бик матур инде. Һәм шуны әйтәсе килә инде, бөтен кешегә дә инде шушы матурлыкны сакларга, чисталыкны сакларга бигрәк тә өмәләрдә катнашырга. Инде хуҗалыклар үз тирәләрендәге үләннәрен чапканда актив катнашсыннар иде. Уртак көч белән өмәләр үткәрелгән Яңавысы зиратында агачлар киселгән. Бикмәч зиратына 360 метр озынлыкта койма коелган. Алдагы елларда Бикмәч авылы клубында җылылык системасын эшләргә планлаштыралар. Иске Карамалы авыл җирлеге 5 авылны үз эченә ала. Җирлектә 480 хуҗалыкта 1035 кеше яши. Җирлегебездә яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр дә җитәрлек. Урамнарыбыз яп-якты, юлларыбызда асфальт. Балалар уйнар өчен площадка килеп куелган. Шәһәр җире дип торасың, авылларыбыз гүш килеп тора. Клубларыбыз эшләп тора. Медпунктыбыз, врачебный амбулаториябыз эшләй. Мәктәпләребез, бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Безнең Иске Карамалы авыл җирлеге бик матур. Барлык мөмкинлекләр бар. Авылыбызның урамнарында ут яна, клубларыбыз матур. Балалар өчен парклар эшләнгән, яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Юлларыбыз әйбәт, рәтләнеп тора. Соңгы 5 елда җирлектә 9 километрга якын авыл юллары, күперләр ремонтланган. Дыры ел лампалары урынына 140 дәнә светодиод яктырткычлар урнаштырылган. Быел Иске Карамалда 100 метр тирәнлектәге артезиан коесы эшләнгән. Карамалы зиратына баручы юлның икенчелешен ясау, Яңа Карамалы һәм Күбәк авылларында юлга гравий өстәү планлаштырыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Ауыл җирлекләрендә эш юк дигән фикерне ишетергә туры килә. Ауыл җирендә чыннан да эш табу авыррактыр, тик район үзәгендә эш тәкъдим итүчеләр күбрәк. Район мәдәният йортында вакансиялар ярминкәсе узды. Анна район хезмәт һәм мәшгульлек үзәге оештырды. Районда эшсезләр саны күпме? Нинди ачык вакансиялар бар? Бу хакта Ләйсән Сабирова әзерләгән сюжетта. Илдә эшсезлек төп проблемаларының берсе булып кала. Бу хакта ил хакимиятенә инде билгеле. Шуңа күрә әледән-әле бу мәсьәләне хәл итү ысуллары тәкъдим ителә. Вакансиялар ярминкәсе шуларның берсе. Без бүген вакансиялар ярминкәсе үткәрдек. Безнең инде бу чараның төп максаты безнең эшсез гражданнарыбызны эшкә урнаштыру, эшләтү, инде оешма предприятиеларга инде тиешле дәрәҗәдә һәм квалификациялы эшчеләр табу, аларны анда эшкә урнаштыру. Ел башыннан мәшгульлек үзәге аша 180ләп кеше эшкә урнашкан. Шуларның 150се балык булмаган балалар. Алар сезонлы эштә хезмәт куя. Сезонлы эш дигәннән икмәк кабул итү һәм эшкәртү предприятиесенә хәзер эшчеләр кирәк. Хезмәт нигездә сменалы рәвештә оештырыла. Доими эшкә урнашу өчен вакансияләр дә бар. Россия почтасына да ир-ат һәм хатын-кыз хезмәткәрләр кирәк. Окладтан тыш премияләр дә була дип ышандыралар почтада. Район үзәк хастаханәсенә табиблардан тыш вакытлыча нигездә хезмәт биналарын җыештыручылар таләп ителә. Бер фапка фельдшер да чакырыла. Безнең бүгенге көндә мәшгульлек үзәгендә 149 эшсез эштә тора. Гомумән алганда 17 оешма предприятиедан 170 вакансия бар. Хуҗалык тәэмин итү унитар предприятиесенә механик һәм машина йөртүчеләр, шулай ук эшчеләр дә кирәк. Матбугат үзәгенә татар һәм рус телләрен яхшы белүче корреспондентларны чакыралар. Яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесенә исә урам себерүчеләр таләп ителә. Кыскасы, эш бар кебек, әмма чарага килгән райондашларыбыз эш бирүчеләрнең чыгышын тыңлап бетерү белән чыгып китү ягын карады. Тәкъдим ителгән вакансияләрдәнме, хезмәт хакыннан канәгать булмадылармы, монысын әйтүе кыен. Сез бүген менә кызыксынып килдегезме бу чара? Кызыксынып килдек. Ничек үтә микән дип, нинди эшләр бар микән дип. Мин үзем тек алҗап чыктым яшын ту, фельдшер булып эшләдем. 35 ел. Хәзер берәр подходящий эш юк микән дип үземә дә карам, хатыным берсе. Маңан сәбәргә эшләйдек тә, хәзер шуңа хатынга эшләйбез. Ну, эшләгән кешегә эш бардыр инде, ну, эш җитәрлек дип әйтмәс идем мин. Авылларда тем более эш юк инде бит. Чөнки бит колхозлар бетте, үзегез беләсез. Эш эзләүче райондашларыбыз хезмәт һәм мәшгульлек үзәге яки атап үтелгән оешмаларның үзләренә барып белешә ала. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз һәм бәйрәм белән сезне.